Hayırlı gün исәнмесез. Бүген Татар информат бугат үзәгендә без милләтебез хәзинәләре профильле сменасы турында сөйләшәбез. Ул Россия Федерациясе регионнарында яшәүче татар балалары өчен үткәрелә. Бүген бездә кунакта Татар Федераль Милли Мәдәни Автономиясе Советы рәисе, Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов һәм Идел яшьләр үзәге директоры Ләйсән Сафина. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Беренче сорау Илдар Ирекович сезгә булыр. Бу смена инде 17нче тапкыр үткәрелә 2010 елдан. Сез аны башлаганда нинди максатлар куйган идегез һәм бүген сез шушы максатларга без берникадәр ирештек дип әйтә аласызмы? Рәхим итегез. Рәхмәт. Татарчамы, русчамы? Татарча аңлаучы журналистлар җыелган монда. Ике телдә сөйләсәгез дә ярый. Юк, ни телдә? Әйтим. По-русски? На татарском? Татарча, яра. Әлбәттә, менә безнең теләк бар иде инде иң беренче чиратта шушы читтә яшәгән татар балаларын шушында тел сменалар иттереп чакырып, аларга шушы безнең телгә булган теләкләрен, мәхәббәтләрен тагында җәелдереп җибәргә, һәм инде алар өйгә кайткач үзләре мөстәкыйль рәвештә дә телне өйрәнергә, аларның теләкләре булсын дигән шушындый менә юнәлеш биреп җибәрәбез. Менә сез әгәр ул балалар белән очрашсагыз, чынлап та алар монда шушы көннәр эчендә телне белергә һәм өйрәнергә теләк белдереп киләләр. Аларның әйтергә кирәк яртысы диярлек менә шунда килгән балаларның татарча сөйләшмиләр. Моны да аңларга кирәк. Һәм хәтта бер өлеше әле аңламыйлар да, бер 20-25% дип әйтим инде. Ләкин беләләр нинди бу смена икәнен белеп, ата-аналары да җибәрә. Менә балалар шунда барып, кызыксынып, чөнки мин тагын бер тапкыр әйтәм, без әгәр дә телибез икән, безнең балалар телне белергә, өйрәнергә, алар иң беренче чиратта аларда кызыксындыру ятырга телгә. Безнең үзебезнең дә бар әле менә Татарстанда да укыту, мин инде күптән әйтеп киләм, укыту программаларын караганда да бездә 2нче класстан грамматика биреп, киресенчә телгә кайбер чиракта ата-аналар бергә каршылык кына тудырабыз, авырлык. Без киресенчә грамматика 2нче класстан булырга тиеш түгел, минем фикерем буенча 4нче класстан анда шунда. Кичнәни классларда, балалар бакчаларында уеннар аркылы, төрле анда әкиятләр аркылы, башка дәресләр аркылы әни белән берлектә, әти белән берлектә балада телгә мәхәббәт уятырга, аны чакырырга телгә кирәк. Аннан соң инде кертелеп алып китергә. Шуңа күрә менә безнең шундый бурыч, без инде бер тапкыр әйткән идек, без 2нче сменага да тагын барабыз дип, быел инде бу безнең 2нче смена, бу елы 140 баланы Ләйсән әйтер, ничкәлекләрен. Без аңа кадәр тагын 60 баланы быел алдык. Мин тагын бер тапкыр әйтәм, безнең тагын мөмкинчелек була икән, без 2нче сменада тагын зурайтырга исәбебез бар. Һәм хәтта мин менә ул фикерне дә әйткәләгән булды, безгә барыбер шушындый ел дәврендә бәлки дәвамында эшли торган шушындый лагерь булырга тиеш. Менә Орленок, Артек дип әйтим инде, менә хәзер Сочида Сириус төрле темалар буенча балаларын җыеп, һәм шушындый безнең даими рәвештә эшли торган зур, мотор, анда бөтен уңайлыклары тудырган булган лагерь булган чиракта без шушы лагерьнең бер юнәлешен, шушы тел юнәлеше иттереп, күбрәк балаларны читтән чакырыр идек. Монсы бер, икенчесе, ни өчен алар Идел лагерына да киләләр, чөнки анда мөмкинчелекләр туру өчен, ял итү өчен дә бик әйбәт. Шуңа күрә инде бунсы да үзенә бер этәргеч булып тора. Әлбәттә инде программасы кызыксындыра балаларны. Шуңа күрә безнең бу конкрет эш, кемдер менә күбрәк сөйләп йөри бит инде, телне саклыйк, фәлән дип безгә сөйләүдән, кемгәдер гаеп безләүдән, каядыр теге фәлән гаепле, тегесе гаепле дип йөрүдән китергә кирәк һәм күбрәк мөмкин булган кадәр һәркем үзенең өлешен шушы телне саклауда кертергә тиеш дигән фикерне әйтәсем килә. Бездә күбрәк кызганычка каршы менә сөйләнүгә китте, теге кемдер сүгү, кемнедер гаепләү һәм бер нәрсәгә дә үзләре бер нәрсә дә эшләмәгән, кулларыннан килмәгән кешеләр кайракта зур иттереп сөйләп йөриләр.
телне саклыйк фәлән дигән дип. Һәм тагын бер фикерне әйтәсем килә, без кай бер чараларны шушы тел сменалары буенча регионнарда да уздырттырабыз. Менә безнең Төмәндә бар шундый смена, Новосибирск уздыра. Шушы тел сменалары үзләрендә, без бит бөтен баланы монда Казанга җыя алмыйбыз инде, моның аркылы үткәрә алмыйбыз Казан аркылы. Безнең Мәгариф министрлыгының беренче сменасы бар, тел сменалары, алар да уздыралар. Аларга да бик рәхмәт. Ләкин менә шунда әкертенләп, шунда регионнарда да безгә шундый балаларны тел лагерына тупларга кирәк. Менә әйтәм, Новосибирск, Төмән бар. Без аларга ярдәм итәргә әзер. Анда методикалар белән, кирәк булса, вожатыйларны җибәрү мәсьәләләрен карарга, тел укытучыларын аларда бит шундый кытлык безнең теге телне өйрәтергә. Һәм инде сез беләсез, грантлар, менә грантлар алар безнең инициатива белән культура министрлыгы һәр елны 5 миллион сум күләмдә төрле регионнарга грантлар тарата. Менә быел 50 регион, 50 оешма шушы грантны алды. Мин мөрәҗәгать иттем президентка, ул инде хәзер әйтсәң дә була торгандыр. Шушы грантларның күләмен тагын арттырыйк әле дип, 10 миллионга кадәр җиткерик әле дип, президентның бар министрлыкларга куелган арттыр риза дип, шуңа күрә исән сау булса, ул грантлар һәм шушы грантлар аркылы алар һәрбер санда менә 250 мең, 300 мең, кемдер 350 мең, алар һәм әле үзләре кушалар үстиләр регионнардагы суммалары белән. Шушындый чараларга да менә иң бер әйтәбез аларга, сез ул грантларны языгыз, шушындый балалар белән шушы телне өйрәнә торган чаралар уздырырга күбрәк дип, шушындый юнәлештә бирәбез без аларга. Менә шундыйрак чаралар әле инде безнең алда тагын татар яшьләре көннәре үткәрәчәкбез. Монсын яңачарак булачак. Пароход тапшыгабыз шулай битләсән. Братна була бул безнең каядыр? 5 көн Казаннан Самарага таба бөтен яшьләрне җыеп, шунда матур иттереп чаралар уздырып, Болгарга кереп күрсәтеп. Ансы да булачак. Аннан соң әле киләчәктә тагын безнең бар татар яшьләренең лидерларының бер сменасы, безнең тагын бар әле балаларның, нәни балалар лидерларын, татарларын җыябыз. Шуңа күрә һәм инде регионнарда да күп кенә чаралар, алар инде ансы аерым. Менә шул кыскача. Һәм инде ул чаралар турында без әлбәттә сөйләшербез, матбугат конференциясендә җыярбыз, татар яшьләре көннәре уңаеннан да. Менә Ләйсән, сез инде шушы балалар белән үзегез тыгыз элемтәдә эшләүче кеше буларак 17 ел буена күзәтәсездер. Мәс шул татар телен хәтта аңламаган балалар килә дип әйтләр. Алар килеп, менә бу мөхиткә эләккәч, үзләрен ничек тота? Аларда милли үзаң ничек уяна? Нинди мисаллар китерә аласыз? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Мисаллар шанда бик күп, чөнки балалар саны күбрәк булган саен, аның мисаллары да кишәя бара. Ләкин чыннан да менә шушы сменага күп кенә очракта бер авыз сүз татарча белми торган, офиста утырып здравствуйте дип килеп керә торган балалар бар бездә. Без аларны менә шушы көннәр дәвамында беренчедән һәрбер төркемдә билгеле русча носители языка дибез без аны, ягъни татар телен бик яхшы белүче Татарстан балалары бар һәр төркемдә. Балалар үзара аралашканда азмы күпме телне өйрәнсеннәр өченгә һәм балалар белән эшли торган әйдәманнарга иң беренче куела торган таләп ул да белсә камил дәрәҗәдә татар телен белү һәм яңадан нинди булса бер мастер-класс үткәрү. Шуңа күрә сменаның программасы шулай итеп төзелгән. Алар бөтен көннәр дәвамында ял итү базасында гына түгел, Казанга чыгып экскурсиялар карыйлар. Спектакльләргә күп кенә очракта менә шушы беренче мәртәбә бигрәк килгән балалар арасында беренче мәртәбә спектакльгә эләгүче балалар бик күп. Алар килеп керү белән колакчын эзли башлыйлар. А перевод? А как? А куда? А почему вы нам не раздаете? Берсенә бирсәң, икенчесенә җитмәсә шулай үпкәләш. Һәм башкалар ул чынында беләсезме, кичкенә генә тормыш, ул 9 я булмаса 14 кенә көн булса да, менә шушы балалар белән һәр даим контактта торып,
күн-түн оларның нинде булса кызыксынуларын табып, һәрбер бала нәрсә белән булса да кызыксына, кемдер бии, кемдер җырлый, кемдер юрист булырга, яңа кемдер икътисадчы булырга тели. Шуңа күрә без менә шушы мастер-класслар ашада балаларга ничектер алар белән уртак тел табу, аларга якынаю усулларын эзлибез һәм смена билгеле ул ниндер укыту программасына гына корылмаган, чөнки җәй дәвамында балалар ял итәргә дә тиеш. Менә нинде төрле уеннар, конкурслар, бәйгеләр, тренинглар, балалар белән очрашуларга килгән шәхесләр, алар һәркайсы үз өлешен кертә һәм 100% түгел билгеле. Без 100% менә 140 бала килә дә 140-га да татарчага өйрәнеп китә дип әйтә алмыйбыз, чөнки бу фантастика, бу реаль тормыш, аңа реаль карарга кирәк. Һәр хәлдә менә без быелгы икенче сменаны санап карадык, 60% балалар былтыр килгәннәр. Ягъни аларга чыннан да кемдер 3-нче, кемдер 4-нче елын килә. Ягъни 1-2 ел гына йөрмиләр. Алар чын мәгънәсендә хәтта ата-аналар шалтыратып 17 яшьлекләрендә алыгыз инде дигән очракларда була. Хәтта 18 яшьлекләр килгәннәре дә бар. Бу аларыгыз нишләп йөри инде, анда бөтенсе кичкенәләр үсеп беттеләр, идегез татар яшьләре көннәрне киз. Юк, менә 18-нә соңгы мәртәбәләргә киләбез дә, аннары соңына күчәбез дигән кешеләр дә юк түгел бар. Бу безнең өчен билгеле сөенеч, чөнки димәк балаларга менә шушы мохит ошый, димәк аларга монда рәхәт, алар монда үз дусларын таба алган, ничектер үзен күрсәтә алу мөмкинлегенә ия. Әмма дә ләкин һәрбер балалар үсә, күбесе билгеле Казанга укырга килә яңадан. Шуңа күрә менә быелгы балалар арасында да Аллага шөкер КФУга, башка югары уку йортларына кергән балаларыбыз бар. Без алар өчен бик сөенәбез, чөнки алар киләчәк тормышларын Казан белән бәйләргә тели. Алар татар мохитендә яшәргә тели, алар татар гаиләләре төзергә тели. Менә әйткәнебезчә, бигрәк тә без ничек кенә тырышсак та барлык теләүче балаларны биредә җыя алмыйбыз, чөнки урыннар бик шикле. Беренче сменага менә 90 бала килде. Былтырдан башлап менә 2 смена уздырабыз, икенчесенә 140, әмма дә ләкин бөтен татар балаларын сыйдыру мөмкинлеге юк. Гәрчә башка лагерьләр эшләп килсә дә бездән кала. Шуңа күрә инде без менә соңгы берничә елны төбәкләрнең үзләрендә шушындый ук сменалар булдыру идеясы белән чыктык һәм иң тәвәккәлләре, иң шулай янып йөргәннәре Новосибирск белән Төмән өлкәсе быел безнең шушы эшкә кушылды. Без аларга тулаем программаларны биреп, алар өчен ничектер теге русча әйткәндә под них разрабатываем все эти программы. Шуңа күрә Новосибирскида быел 50 бала ял итәчәк, Төмән өлкәсенең Ялутыр районында, бу бер генә районда 120-дән артык бала, аларның хәзерге вакытта инде сменалары бара. Ул бердәм 120 түгел, ә менә 30-40 тагын берничә шундый смена уза. Без үз ягыбыздан аларга татарча китаплар җибәреп, ниндер менә шундый ярдәм күрсәтәбез. Билгеле, Илдар Яковлевич әйткәнчә, аларның бигрәк тә әйдәманнар, специалистлар, белгечләр буенча зур кытлык кичәләр, мисал өчен Новосибирск биюче табалмыйча бик интекте былтырда, ягъни моннан барырга теләүчеләр бар, әмма дә ләкин төрле менә шундый проблемалар килеп чыгу сәбәпле аның ул ягы да бар. Әмма дә ләкин Новосибирск икенче елын уздыра әлеге сменаны. Төмән быелдан, аннары безнең татар балалар лидеры мәктәпләре шулай ук төбәкләрдә уза торган проект. Әстерханда инде 2 узды быел. Хәтта берсенә генә бөтен балалар сыймаган, шуңа күрә икәнне шөкер менә шундый төбәкләребез дә бар. Быелгы сменага килгәндә программасына балаларны Казанда экскурсия көтә, Татарстан Республикасы Милли музеена алып барабыз, Мер кинотеатрында татарча кино күрсәтәбез. Абдулла Кариев исемендәге Яшь тамашачы театрында шулай ук спектакль карау һәм яңа төбәкләрдән безнең быел өстәлгән Тула өлкәсеннән беренче мәртәбә балалар килә. Калган төбәкләр барысы да безнең инде Русча ветераннар, күп еллар дәвамында катнашучылар. Инде күп кенә төбәкләрдә балалар үсеп чыгып, бүген Казанда югары уку йортларын тәмамлап, аларның кичкенә өнеләре, сеңелләре килә. Шуңа күрә менә шушы дәвамлылык ниндер бәйләнеш бар. Шөкер әйткәнемчә, елдан елга килә торган балаларыбыз да бар. Әйдәманнарыбыз да төрле төбәкләрдән, Казаннан гына җыелмаган. Иваново, Әстерхан, Пермь краеннан, Сарытаудан килә торган татар оешмаларын җитәкләгән, актив эшләгән егет кызларыбыз бар. Шуңа күрә балалар
Эйдаман абый апаларын бик хөрмәт итәләр, бик яраталар. Күбесе хәтта язып менә фәлән апа буламы, фәлән тигән абый киләме. Хәтта менә Эйдаманнар белән дә ел дәвамында шулай аралашып торучы балаларыбыз бар. Шуңа күрә елдагы сменада ниндидер яңалыклар да бар, ниндидер яңа уеннар. Мөмкин булган хәтле максималь рәвештә балаларны татарча сөйләштерергә, аларны менә шушы татар мохитенә кертергә һәм яңадан өйгә кайтып киткәч бер атна эчендә түгел, бәлки берничә ай эчендә сөрелми торган шундый якты истәлекләр калдыру бу безнең төп максатыбыз. Билгеле 100% әйткәнемчә аңа ирешеп булмый, әмма дә ләкин булган кешебезне без моңа куярга тырышабыз. Рәхмәт, Илдар Илкович, тагын бер ачыклыйсы сорау бар. Гадәттә бу милләтебез хәзинәләре сменасы 2 атна уза иде. Быел ул кыскарды 8 көнгә. Моның сәбәпләре нәрсәдә? Ләйсән? Барысы да һәр вакытта финанслауга бәйле. Ягъни финанслау шулай булу сәбәпле безнең быел сменаның беренче сменада 9 көн иде, әлеге сменада 9 көнгә кала. Алга таба без билгеле аны 14 көн итәргә бик тырышабыз, хәтта 14 көнә түгел, бәлки балалар гомумән килеп апа нигә бер ай түгел бу диләр. Алар бер айда монда рәхәтләнеп ял итәрләр иде. Әмма дә ләкин финанслау шулай каралган. Кызганыч менә. Әлбәттә, була 14 көн ясарга, ул чиракта без балаларны азрак җыябыз. Шуңа күрә безгә саны кыскартырга кирәк. Без инде менә балаларны күбрәк җыер өчен, шуңа күрә көнедә 9 көн тора бара безгә карарга кирәк. Уйлашабыз. Безнең дәүләт программалары бар. Менә мин уйлыйм, фикерлим, бәлки ата-аналар түли торган өлешендә әле бар, ата-аналарның үзләре түли торган өлеше шушы лагерьга. Шуны да шушы дәүләт программасына кертеп, алардан бушатсак, әле безнең теләк белдерүчеләр тагын да күбәячәк. Но бер фикерне әйтәсе килә, без әле бер ничә ел элек шушы бирелгән 120-130 урында тутыра алмыйдыр. Менә бу читтәге балаларның әти-әниләренең балаларын татарча өйрәтергә теләк белдерүләрен фикерләвен әйтәсем килә. Бүген бездә барыбер әле конкурс. То есть катнашырга теләүчеләр күбрәк урыннарга караганда. Шуңа күрә безгә мөмкин кадәр булган теләк белдергән балаларны әлбәттә алырга кирәк. Безнең хәтта быел шундый хәл булды. Менә икенче сменага билгеле күп еллар дәвамында катнаша торган төбәкләр, алар инде декабрь аенда ук шалтыратып инде бер квоталар алалар үзләренә. Безнең быел региональ милли мәдәни автономияларга хат киткән көннән соң икенче көнгә урыннар калмады. Яңа катнашырга теләк белдергән башка төбәкләрне без кызганыч ала алмадык, чөнки 140 бала, ул бик зур сан түгел. Шуңа күрә шушы 140-ны тутырып, без хәтта ел саен индер тигән менә көтеп торыгыз, бәлки кемдә булса килә алмас тагын индер сәбәпләр аркасында дип, хәтта ул балаларда 100% тула. Шуңа күрә урыннар җитми. Кызганыч, әмма дә ләкин урыннар җитми. Барлык килергә теләк белдергән төбәкләр дә барысы да килә алмыйлар әле безгә. Һәм журналистларның сорауларына күчәбез. Рәхим итегез, Сөембикә журналы. Исәнмесез. Әйтегезче, нинди танылган шәхесләр белән очрашулар булачак һәм алар нинди мәсьәләләрне кузгатачаклар сөйләшүләрендә? Балалар ел саен Илдар Илковичның үзе белән очрашалар. Аннары безнең тел белгечләре килә университеттан чакырылган. Һәм билгеле, чын дөресен әйткәндә, балалар әйтәм бит 60% ел саен килә торган булгач, без алар белән аралашып торабыз. Менә алар өчен мәсәлән, татар малай белән очрашу бик кызык. Ягъни алар нинди булса медийный личности, ягъни интернетта күргән җырчылар, артистлар белән күрешәселәре килә. Чөнки чит төбәктә яшәүче балалар, алар Казан менә ул үзенчә кайный, анда тормыш гомумән башка төрле. Шуңа күрә балаларның теләкләреннән чыгып, без билгеле аларны көн саен теге татар яшьләрендә көннәрендә кебек очрашу гына куя алмыйбыз. Ул смена дәвамында 2-3 очрашу булырга мөмкин. Шуңа күрә журналистлар килеп кая вакыт, безнең менә сменаның ничек узган карап китәләр, аннары балалар инде апа безне ТНВ-дан кайчан күрсәтәләр дип аны көтеп торабыз без. Шуңа күрә быел тел белгечләре булачак. Илдар Илкович белән очрашу һәм менә мөмкин булса инде әле программа төзелеп бара, әле безнең беренче көнебез бар. Шуңа күрә менә шундый сораулар бирдек, әле безгә җавап кайтармадылар. Ягъни яшьләр арасыннан һәм менә әйткән. Бер тапкырда калдырган булмады, очрашмыйча балалар белән. Һәр елны барыбер вакыт табам, менә ялда булсам да барыбер балалар белән очрашырга, чөнки алар белән
аралашу телен табырга кирәк. Чөнки аларга барып анда менә вәгазь сөйләп булмый. Фәрән безнең тел буенча фәрән дип сөйләп булмый. Аларга менә шушы вакыт эчендә, очрашу вакытында да үзеңнең фикерен нишләп менә мин татарча беләм, менә нәрсә бирә миңа татар телен белү, мәсәлән, мин дәүләт дума депутаты буларак, менә мин шуларны сөйләм аларга, менә карагызлар мин шуның кадәр телне белгән аркасында миңа уңайлы менә мин казахлар белән сөйләшәм әйтәм, үзбәкләр белән аралашам. Регионнардагы төрле анда балкарлар белән, анда хакаслар белән аралашам. Хәтта мин әйтәм, шуңа күрә телне белгәнгә мине мәсәлән берничә ел менә төрекләр белән аралашу, дуслык парламентлар арасында дуслык рәис итеп куйдылар, мин әйтәм. Һәм безгә аралашу җиңелрәк. Мәсәлән, без бер-беребезне аңлашабыз. Миңа ышаныч зуррак, мин әйтәм, башкаларга караганда дип фикерләр инде. Аннан соң теге аларга балалардан бездә мотивация тудырга кирәк, телне белер өчен. Татарча ничек була мотивация? Теләк белдерергә кирәк. Бездә кызганычка каршы мотивация мәсьәләсе азрак, менә шушыларны күрсәтеп. Аннан соң бәлки үзебездә дә ике телне белгән өчен ниндидер хезмәт хакларын өстәмә рәвештә ниндидер чаралар, нишләп булмаска һич. Телне теләк белдерергә, әйтәм, теләк, аңа өйрәнү теләге белдерергә кирәк. Шуңа күрә әле алар аннан соң үзләренең регионнарындагы оешмалар турында сөйләп җибәрәләр. Бездә бу эшләми инде, бездә бу юк, миңа ансы да кирәк. Мин әйтәм, әйтегез, кайсы абзыйларыгыз нәрсә оештыралармы сезнең өчен ниндидер чаралар? Юк инде бездә, менә Сабантуйда да, шул Сабантуйдан соң бүтән әйбер юк дип әйтүчеләр дә бар. Мин аннан соң теге зурларга чыгып, алар белән аралашабыз. Нишләп алай? Менә мин татарча өйрәнер идем. Безнең менә бер тапкыр өйрәттеләр. Апа без кияүгә чыгып китте, укытучы апа. Юк бүтән укытырга кеше. Әйтә уйлыйбыз, укытучы табырга кирәк. Аларга шунда телне өйрәнер өчен. Менә алар шундый мәсьәләләрне күтәрәләр һәм бүләктән дә безгә файдалы дип әйтәсе килә. Тагын сораулар бармы? Рәхмәтегез. Сораулар булмаса, матбугат конференциясын төгәллибез. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, уңышлы эш көннәре барыгызга да. Рәхмәт бик зур. Лагерьга килеп китегез балалар янына. Чәй эчеп җибәрәбез, чәй эчеп.